Бүгін икенсе Бөтен дөнья һугышы тамамлануга 75 ел. Һаумыгыз эфирда интервью тапшыруы студияла Гөлсемә Иштанова. Программабыздың кунагы Республика Ямагат оешмаһы ветерандар советы рәисе, Республиканың дәүләт йылышы Корылтай депутаты Валерий Шарипов. Валерий Мөхәммәтович, һаумыгыз. Шулай итеп, бүгенге дата ул без 9 май турында ешрак һөйләйбез, бөек еңү дип уны исәпләйбез, әмма бүгенге көн дә ул еңү көне, шулай бит. Чөнки тап ошо еңүгә безнең ветерандарыбыз да үзенең өлешен индергән. Әйткәндәй, бу көндә улар ничек исләйне? Хатирәләр менә уртаклаша инеләрме? Уртаклашалар иде. Яшерәк сугыш бетмәгән иде әле. Менә Махмуд Мухаммадиевич Булатов сөйлей иде. Безне ди җыйдылар да ди эшелонга утыртып, без ди мин ди карыйм ди Уфаны да үтеп киттек ди. Шуннан без обайлый башладык ди. Безне шул якка Көнбайыштан көнсыгышка аткандар. Шулай безне алып баралар дип оңный башладык диләр. Алар бит инде сугышны үткәннәр бит инде. Шуңа Демәк, ошо туралы хатирәләре белән бүлешәләр иде. Менә Самихов абзый, ул китаплары яза иде, аның төрле китаплары бар иде, аның белән оралашканда сөйли иде, ничек японнар белән сугышканнарын, сөйлиләр иде. Бик әз сөйлиләр иде только. Күбрәк барыбер да 9 май җиңү көне турында. 9 май җиңү көне ул күбрәк нитә иде. Монда бит инде ул бик озак булмады. Опыт зур тупланган иде бит инде. Шуңа монда сугыш, булай ватан сугышы белән караганда бит инде бик тиз үткән кебек булган инде. Үлгән кешеләр дә булган бит инде, яраланган кешеләр дә булган. Сугыш инде. Ысынлапта көнсыгыштагы һугыш турында без бик әз беләбез, шулай бит инде, бүген дә хатта. Әз беләбез. Әмма ветерандар һәр вакыт безнең игътибар үзәгендә ул быелгы бөек еңүдән 75 еллыгын билдәләгәндә генә түгел, уннан алда игътибар үзәгендә булып килде. Әйткәндәй, бүген республикала күпме ветеран исәпләнә? Бүген республикада сугышта катнашкан ветераннар, алар Бөек ватан һугышы ветераны дип, сугышы ветераны дип, айырып әйтергә кирәк. 1 январьга 300 поранение чыккан ветераннар бит инде бар иде. 700 ветеран, алар участники сугышта катнашкан кешеләр бит инде. Алар хәзер бит инде 600-дән чак арыгына калды бит инде. Алар кимиләр. Вакыт бара. Һәм улар зур түземһезлек белән быелгы 9 май байрамын көтте. Байрам онлайн форматта үтте. Алдан әлбәттә ветерандардың һәр береһенә шәхси парадтар оештырдылар, әмма һәр ветеранга булай оештырып булмай. Уларга ничек игътибар күрһәттек, ничек уларны ошо истәлекле көн менән котланык? Безнең бит инде ул русча әйткәндә традиция. Һәр бер ветеран, алар бит инде бик күп түгел, һәр бер районда, һәр бер авылда, һәр бер шәһәрдә бөтенесен беләләр. Һәр бер бәйрәмдә алар сөйли алганнары һаман очрашып сөйлиләр. Әгәр килә алмасалар, аларга баралар бит инде, аларның торган җирләренә барып сөйләп, алар елмайып утырса да бит инде без шатбыз. Айрыса быел пандемия сорында улар изоляцияла калды, чөнки 65 яшьтән өлкән кешеләр өйдә калырга тиеш иде. Һәм көндәлек кәрәк-ярактан тыш улар хатта бына ябай гына һөйләшүгә, аралашуга ла һауһана, шулай бит инде. Телефон белән аралаштык инде без менә районнарда, һәр бер безнең бит 70 оешма бар районнарда, шәһәрләрдә. Ул ветеран оешмалары үзләренең ветераннары белән һәр берсе медаль тапшырды. Һәр берсенә бүләк иттеләр. Сез менә дөрес әйттегез, индивидуальный парад үткәрделәр. Менә ул бит Уфада безнең күп ветераннар, кайбер районнарда, авылларда анда бармак белән санап кына була бит инде. Шуның өчен һәр берсе дә калмады, игътибарсыз берсе дә калмады.
Демәк, телефон аша булһа ла бәйләнештә тордыгыз, улар менән һөйләштегез. Бына Миннегали Шаймуратовка герой исеме бирелүен безнең ветерандар ничек кабул итте? Олар бик шотландылар. Без бит ул турында подпислар җыйдык. 1947 елдан бирле менә безнең ветераннар беләләр, теге правительство, шуннан без бит инде 1987 елны оешма безнең алдагы ниләр абзыйлар, бабайлар, алар уже яза башладылар бит инде. Миннегали Шаймуратовка герой исеме бирегә, герой Советского Союза исемен бирегә кирәк дип. Ну, союз битте бит инде, шунда ул исемдә битте. Хәзер Россия герое булгач, Ради Фаритович ул сөйләгәндә әйтте, Шаймуратов авылында аның юбилеен былтыр августта үткәргәндә әйтте, добьемся диде. Шуның өчен без ышандык. Шул аның килгән медален, Москвадан килгән медален теге парадны телевизордан бик ентекләп карадык. Шуннан безнең бит инде хәзер әйтәләр бит инде онлайн встреча, теге онлайн очрашуда. Онлайн очрашу булды. Ради Фаритович белән онда без бит инде сөйләдек. Ну, бер бит инде яңа һәйкәлләр ачыла. Без сорадык, менә вокзалда теге яңа һәйкәл ачылганда ниндидер ветераннарның не булсын иде, менә уже онлайн очрашу түгел, икенче әйткәндә офлайн очрашу булсын дип, шул безне тыңлап, менә ул очрашуда ветераннар булды, катнаштылар. Республика Советы ветераны да катнашты. Шуның өчен без шатбыз. Ветераннар олулар бит инде. Олулар, ну, без әйтәбез, яшәсеннәр, озаграк яшәсеннәр. Шуңа игътибар уларга кирәк, шулай бит инде. Игътибар булырга кирәк. Әйткәндәй, бына ветерандар белән эшегездә һез кемнәргә таянаһыгыз? Ветерандар оешмаһы киң, зур, һезнең рәттә яшьтәр дә бар. Мин һүземдә ирекмәндәр тураһында ирекмәндәргә юнәлткем килә, чөнки һуңгы осорда уларның эшмәкәрлеге киң йәелдерелде. Ничек баһалайсыз уларның эшен? Оларның эшен без бик зур эш башкаралар дип әйтәбез. Олар белән без бергә эшлибез. Без әйткән, без бит адресларда әйтәбез. Менә шундай адреска барып, шундай бабайны зурларга кирәк, шундай күрешергә кирәк дип, бергә безнең оешма белән бергә бүтән ниләр Эштәр башкарыла. Бу ирекмәндәр үзенә күрә безнең үткәнебездә калган Тимурсылар отряды менән дә сагыштырырга мөмкин, шулай бит? Мин аларны бүген дә вы комсомольцы дип әйтәм. Менә бит Республика Советы яңа справочник булды бит инде, русча әйткәндә, геройлар безнең менә герой Советлар Союзы геройлары турында менә без бит өйрәнгән идек 278 герой дип инде. Хәзер алар алар ярдәме белән дә бүтән нидән 299 герой, Советлар Союзы герой 299 бүген. Менә кем туган, кем яшәгән, Башкортстанда алар 299. Орден славы, Дон ордены кавалерлары бүгенгә 47. Олар менә ниде Дон паркында онда 36 гына фамилия язылган. Геройлар, Советлар Союзы герой 277 язылган. Менә шушы көз көне онда 2 яңа стелла урнаштырылган, 20 герой фамилиясы куелган, 11 тулы кавалер бит инде Дон ордены. И хәзер бит инде Россия герое, менә Шаймуратов, Миннегали, олар 14 кеше, оларда бит инде оларның исемнәре дә бу ташта үзенең урынын аласак димәк. Да, алачак. Бүтән
яңа кешеләр, табылган кешеләрне бөтенесен китапка язып, ул китап басылып чыкты. Демәк, ошондой аңлатуу һәм агартуу эштәре алып барыла дип әйтә алабыз. Ысынлап та бында яшьтәрдә ылыктыруу бик мөһим. Чөнки бүгенге көндә тарихи фактларны бозып күрсәтү осраклары бар. Демәк, аңлатуу эшләре алып барырга кирәк. Аңлатуу эшләре алып барыла, электән килә бит. Хәзер ул эшкә яшь ветераннар да кушылып катнаша башладылар. Теге Афганистан үткән, теге бүтән сугышта катнашкан яшь дип инде Афган сугышында Улар да бит инде пенсияга чыгып баралар бит инде. Хәзер бит инде без бергә эшлибез. Алар теге ватан сугышы ветераннарына алмашка киләләр бит инде. Балаларга сөйлиләр. Илһиярлек тәрбияһе күрһәтәләр, шулай бит. Шулай. Кызганычка каршы, Бөек Күңелдең 75 еллыгын кашлаган сакта күңелһеҙ осраҡтарҙа булманы түгел, булды. 100 яшәр ветеранды шундай үлтереүҙә ғайыпләнгән кешеләрҙең кем икәнлеге бүгенгә асыҡланды. Улар үҙҙәренең язаһын алыр, был әлбиттә тәфтиш эше. Шулай да бына ошондай күңелһеҙ күренештәрҙең сәбәбе нимәлә икән? Бына ҡасандыр ошо илһиярлек тәрбиәһе теҙгенен бушатыуыбыҙҙа микән? Нисек уйлайһығыҙ? Былай әйтергә кирәк, без бик ул ҡаты әйттек, үзебезнең фикерне әйттек. Без андай насилие дип әйтик инде, әйтмәйбез, хупламыйбыз. Чөнки алар бит инде, аларга ничә яшь булса да, алар бит инде үзенең өлешен җиңүгә керткән бит инде. Ондай моральный уродлар дип әйтик инде. Кызганычка каршы ондай кешеләрдә була. Нәрсә әйтик инде? Кайдалыр хата. Кайдадыр күрми калганбыз. Ул шундый да була бит инде. Һәм бүген байрам уңайынан һеҙҙең теләктәрегеҙ тамашасыларға? Тазалык булсын. Тазалык булса, кеше бүтән кешегә ярдәм генә итә ул. Демәк, иң мөһиме сәламәтлек беҙҙең Сәламәтлек. Һеҙгә әңгәмәгеҙ өсөн ҙур рәхмәт, эшегеҙҙә уңыштар теләйбеҙ. Рәхмәт. Хөрмәтле тамашасылар, бүгін икенсе Бөтөндөня һуғышы тамамлануға 75 йыл. Ошо уңайдан Республика ветерандар советы рәисе Валерий Шарипов менән әңгәмә ҡорҙоҡ. Иғтибарығыҙ өсөн рәхмәт. Һау булығыҙ.